Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huzur TV telekanalında Uraza turunda söyləşəmiz. Həm Urazağa qağılışlı ən şətirikli məsələlərə Tatarstanımızın ən ilimli həzrətləri cavab verir. Әлбәттә, без аз ризык белән риза булырга тиешбез. Шуңа күрә күбрәк Аллаһка ышанып, менә шул әзрәк иртән дуалар кылып инде, әлбәттә, әзрәк кабып, әйбәт ашап алып, без ышанабыз, бу ризыкта бәрәкәт дип без беләбез. Сәхәр инде Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, сәхәрдә бәрәкәт дип, шуңа күрә аз ризык ашап, без өметләнәбез, инде озакка җитә дип. Шулай бит. Шуңа күрә күбрәк ашап озакка җитә дип уйласак, без инде сәбәпкә таянабыз. Монда инде менә шул аз булса да ризыкка Аллаһ Тәгалә бәрәкәт биреп, без инде исән сау, сәламәт, инде көне буе мәшгуль булып, актив булырга инде өметләнергә тиешбез. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллаһ саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сау булыгыз.